Selam dostlar, yiyecekleriniz nişi güzel, cihanda şaktığına jılıttı, müğayın bu jeynin en kızı günleridir. Faydalanıp kalırga gerek. Hazır bar işlerinizni kırığa koyup, layıklı hit taptırın korarga, hem iyul ayının 10 katnaşışısı bilen tanışırga rahip etiniz. Yaratkan jirşigizga tavuş biru üçün meydan.tv saytına kirip like koyarga unutmağız. Bizden şab jirlar, sizden köp etip like'lar. Bir almanı bişke böleyik deb jirlavchi Elfiya Sharipova o'rin jirlarini chiremga jayib, tabiat qushog'inda yol etgan. So'nggi 2 yilda palatka bilan poxodga boruv tilagi bilan yashaydim. Hozir esa op-oq tusdagi o'rin jirinda uyanasim, motor ko'rinishlarga qarab saqlanasim keladi. Elfiya, xiyollaring birda turmushga oshmaslik tugil, motor ko'rinishlar Tataristonimizda behisob. Shashakli bulunlari, o'rmon kunlari, sof havosi da deysingmi? Eng muhimi, qo'rqinchsizlik qoidalarini esda tut. Ayrılamazlık, usları bu
Җәйге иссе көннәрне яратасыңмы, юкмы дип Рустам Зөлкарнаевтан да сорадык. Һәр көннең, һәр фасылының үз матурлыгы, һава торышы нинди булса да, миңа ошый. Һәр көнгә куанып, шатланып яшим ди җырчы. Әфәрин, Руслан, һава торышына зарланмаган кешеләр арасында син әлегә беренче. Юкса безнең халыкка ярап булмый. Я җылы, я салкын кирәк. Рустам Зөлкарнаев, гомерем, лайклар куярга онытмагыз. Үзем салганы сукмагы буйлап, менәм гомер үрләренә, дәртле хисләр, матур уйлар, яратулы йөрәгемдә, артка бармый, алга китми, яшәвемдә бүгенгедә, туып тора, артып тора, матур уйлары күңелемдә. Артка карап, үкенерлек күңелемдә. Түгел башы, түгел соңы, өмірімнің шундый шары. Ашыкмыйча алга атлыйм, хәтерләтеп мин юлышыны, үз бәхетем үзе кулымда, күңелемне тоямы шуны, шатлык тоеп гомер итү, яшәвемне асылышыны, илагымның бүләге дип, кабул итәм язмышымны. Артка карап, үкенерлек күңелемнең югымын шыгы, түгел башы, түгел соңы, өмірімнің шундый шары. Ümit bilen yaşaganda, matur bula ul xıyalada, yaxşı deyip yinim barda, şat uylarda atlıyım alga, abir bulsa kişim işida, bulutdan sımıqı yaşığa, suyup ağamı dünyasına, ümitlenem dik yaxşığa. Artka korap, ükenirlik, күңелемнің югымын шыуы, түгел башы, түгел соңы, өмірімнің шундый шары. Артка карап, өкенерлік күңелемнің югымын шыуы, түгел башы, түгел соңы, өмірімнің шундый шары. Азали Валиевның Instagram битен ачып карасагыз, бу кешенең баскан җирдән ут чыгарга торган тәвәккәл, тырыш икәнен аңларсыз. Үзе җырчы, үзе эшмәкәр ул. Мин һәр вакыт күтәренке кәефтә, күңелле мөхитне яратам. Кемдер мине аңлый, кемдер киресенчә ди ул. Азали ханым, иҗат кешесенең башкача булырга мөмкин дә түгел. Һәр вакыт елмаеп, көлеп яшәгез. Дусларыгызга лаеклы хит тапшыруын карарга һәм сезнең өчен лайклар куярга тәкъдим итегез.
Матур dünya bir yılatır ul, bir jırlatır. Sirli bullak birip günne, Күңелләреңне bir юатыр. Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез алган сөюне, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюне, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Йөрәгем таштай булып, бирешмәс ул яраларга. Басып горур менәрмен мин биек-биек каяларга. Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез алган сөюне, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюне, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Сабыр йөрәк атылыр ул, сөю тулы күңелләргә. Йыламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюне, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез алган сөюне, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Салават Минниханов инста дусларына шатлыклы хәбәр җиткерде. Тиздән Салават белән Гүзәлемнең 3нче җыентыгы чыгачак. Салават шушы җыр җыентыкларына исем салышырга сораган, иң шәп исем авторына җырчы тиздән табадан төшәчәк җыентыкларны бүләк итәргә вәгъдә итте. Салават исем уйларга кушкач, әллә инде мин әйтәм, кызлары Мәдинәгә иптәш алып кайтырга җыйналармы дип уйлап куйдым. Хәер, анысы вакыт күрсәтер. Салават һәм Гүзәлем Миннихановлар, җаным, җанашым. Рольләрне башкаралар Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гонсалес, Жозе Матео, Луис Альберто, Габриэль Фонтана, Педро Салвадор Минханес һәм Гузелимио. Тропикан һәм Тропиканка сериалы. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең, күңелемә уеп язылган. Özlep süyer için, canım diğer için, yarı ele şirdesin bulgar. Yandarım, Ağla yürekne, utlama, hele karışın, sinde aşık. Aşık mıydı, vəqdələşik mənlə, canlaşım, canım
Жаным, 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 жанашым Яндырып ала йөрәкне утлама Әле карашым синдә гашык Гашык миндә вәгъдәләшик мәллә жанашым Жаным, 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 жанашым Түгел берәүне дә бары сине генә Яшисиләр килә кадерләп Күңел бердә туймас, берниләр дә булмас Синең сөюеңнән тәмлерәк Яндырып ала йөрәкне утлама Әле карашым синдә гашык Гашык миндә вәгъдәләшик мәллә жанашым Жаным, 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 жанашым Яндырып ала йөрәкне утлама Әле карашым синдә гашык Гашык миндә вәгъдәләшик мәллә жанашым Жаным, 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 жанашым Икебезне көткән, түзгән сабыр икән Бәхетлебез әнә янәшә Күзгә күз карашып, вәгъдәләр алышык Әйдәле хәерле сәгатьтә Яндырып ала йөрәкне утлама Әле карашым Синдә гашык, гашык миндә Вәгъдәләшик мәллә жанашым Жаным, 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 жанашым Яндырып ала йөрәкне утлама Әле карашым синдә гашык Гашык миндә вәгъдәләшик мәллә жанашым Жаным, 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 жанашым Вот bunlardan da kapet. Malatsı. Габриэл Хантан, Паула He bu ananasını kim alıp geldi? Виля Нигматуллина, Анна Попова, Альбина Апанаева берләшеп трио оештырган. Без барыбыза төрле, әмма бик текәд Альбина Апанаева. Йөрәгеңне ишетмим җыры ничек тугансың? Башта Анна Попова үзенең шигырен кызларга тәкъдим иткән, ә композитор Владимир Федоров матур ки язган. Яшкә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим Нәтиҗәдә шәп җыр һәм искиткеч трио барлыкка килгән дуслар, ә кызлары бер кашык су белән кабып итарлык битә, тизрәк үзләрен карый һәм лайклар куярга әзер булып торыйк. Йөрәгеңне башка ишетми Ул типми исемемне Сүтелмәслек итеп бар юллар чуалган Яланда як ашы салкында Уанган мәхәббәттә Чакырма Чакырма Башка чакырма Йөрәк яшкә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм.
birlerini birge yandırdık Жылытымы ялқыны Шақырма Шақырма Башқа шақырма Йөрәк яшкә тулса да Дөньясы ярылса да Мөһим түгел ул күптәннән Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм Йөрәк яшкә тулса да, дөньясы ярылса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшкә тулса да, дөньясы ярылса да, сиңа күрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәгемне башка ишетми Дуслар, бездә бүген кунакта хәйрияче, җитәкче, киң кырлы шәхес Фәрит Мифтахов. Каршы алыгыз. Ассаламу алейкум, Фәрит Фаизович, ничек хәлләрегез? Assalamu alaykum. Xayrlı gün. Hörmətli millətdaşlar, Ilgəray. Allah'a şükür, barысы да әйбәт. Сезне күрүбезгә без бик шат. Фәрит әфәнде, без инде монда сораулар бирәбез, сез инде матур иттереп мәйданларгаларын җавап бирергә тырышырсыз. Менә бүгенге көндә репертуарыгызда күпме җыр бар һәм ничәсенә клип төшерелде? Әлбәттә, бүгенге көндә безнең 60-ка якын җырларым бар. Үземнең автор башкаручы буларак язылган һәм җырланган. Инде аларның 6-7сенә клиплары бар. Әле киләчәктә дә Алла теләсә тагын шулай клиплар булыр дип уйлыйм. Чөнки ул биттәге минем теләктән тормый. Ул ничектер күңел халәте һәм инде кеше фикереннән тора. Күп кенә вакытта клип язарга уйлыйсың да, кешенең фикерләрен тыңлыйсың да, кирәкми микән аңлыйсың. Гадәттә кешенең берәр вакыйгадан соң тормышка карашы үзгәрә, шулай бит. Ул менә игелек кылырга омтыла, йөрәгегездә мәрхәмәтлелек каян килә сезнең? Бүгенге халык яшәп, мәрхәмәтлек дигәндә, ул бит әле мәрхәмәтлек килми. Аны укымыйлар, аны институтта да, аның йөрәк тарафыннан һәм тәрбиядән. Шулай дөрес. Инде нинди тормыш ситуацияларында шулай булды дигәндә, һәрбер кешенең гаиләсе бар, һәрбер кешенең әти-әнисе бар, әби-бабалары бар, туганнары, дуслары. Күп кенә вакытта без якыннарыбызны югалтабыз. Минем инде әти-әни күптән, инде 20 ел минем безнең арада. Шуңа күрә аларның да менә бу дөньядан китүләре безгә, әниләргә шундый мәхәббәт арттыру, аларга рәхмәтләребезне әйтеп бетермәгәннәрне без башка әниләр башка әниләргә шулай эшләребез белән башкарсак, ул эшләр безнең әти-әниләргә хәер дугасы булып барса да, шул зур мәрхәмәтлек дип уйлыйм аны. Һәм инде Instagram битегезгә күз салсак, мин аны һәрбер җырчыга усырауны бирергә яратам. Беләм икән, юк микән, утырам икән Instagramда җырчы дип. Ничә подписчигыз бар? Минем 10 мең тирәсе. Әйбәт, бу миңа калса бер 3 ел дәверенә туплангандыр, шулай бит? Әлбәттә, шулайдыр. Мин теге бик ниндидер, минем үземнең шул күпмедер подписчиклар бар. Кемдә анда теге лайк куялар. Менә ул бер уровеньда бара шул. Кемнәр карап бара, шулар карап бара. Мин үземнең кая икәнемне, менә дуслар, мине белгән кешеләр, күрсеннәр. Мин исән сау икәнемне. Шунысы миңа җиткән. Мин шулай карап барам кешеләрне, дусларымны да. Шуңа күрә мин Instagramдамы, контактта күргәндә, теге кайсы вакытны шалтыратмасаң да кешенең тормышы яхшы, ягъни ниндидер проблемалар бар икән, ниндидер ярдәм итәргә икән, мөмкинчелек булганда шуны күреп торасың да, шуңа күрә сез әйткән сорауга шундый җавап булыр иде. Үзебезне күрсәтү өчен түгел, ә менә бер-беребез белән элемтәдә булу өчен иң яхшы бер мәгълүмат чарасы дип уйлыйм. Шигырь язып карагыңыз бармы сезнең үзегезнең? Юк, дөрес әйткәндә шигырь язган юк. Үзем язмыйм.
Тема бирәсез дә Тема шигырь формасында шулай кайсы вакытта килә дә ул шигырьгә. Әмма аны бит әле языр өчен үзенчә бер талант кирәк. Һәр эшнең үз остасы булырга тиеш, менә шулай. Аны кемдер җырлый гына, кемдер яза, кемдер шигырь нитә. Шуңа күрә бөтен нәрсә белән шигырьләнеп булмый. Ә күңелеңә, халатыңа килгән әйберләр шигырьләнү үзеңә күңелгә ятарга тиеш. Бик зур рәхмәт, Фәрит Фәйзович, безгә кунакка килгәнегез өчен. Алга таба да сездән яңа клиплар, яңа җырлар көтеп калабыз. Сезне күрергә без шат кына булабыз. Валлаһи. Бик Рәхмәт. зур рәхмәт, лентәдә булырбыз, бәхетле булабыз, озын гомерле булабыз. Ağaçlı almaları bizi Kişilerini gürkemişleri Bir-birine yakşılıklar kılıp Bir bizde kökten düşmedi Ciranabız toprağında üstek Olmağaç kök bizde demalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Dik bizgine kalmık yuvalı Yeşil çağımız var yaş çağımız Asılanğan pişken vakıtlar Almanın da kızılları bular Biz de şulay yandık artık da Ciranabız toprağında üstek Olmağaç kök bizde demalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Dik bizgine kalmık yuvalı Kişilerde olmak büyük bir biz Var ölgürgen şaklar var bula Üzsegimiz kurt bulanmasın lekin Göl barçılıp yaşim min şuan Ciranabız toprağında üstek Olmağaç kök bizde demalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Dik bizgine kalmık yuvalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Dik bizgine kalmık yuvalı Dik bizgine kalmık yuvalı Яшь җырчы Динара Ульданова гаиләсе белән авылга кайтып Сабан туе үткәргән. Моңа кадәр ел сайын авыл Сабан туенда җыелыштык. Бу инде матур гадәткә әверелгән иде. Быел бәйрәмнәр үткәрү тыелса да, без гаилә Сабан туен оештырдык ди ул. Туганнарыма рәхмәт дип язган Динара. Динара Ульданованың милләтпәрвәр булуы җырында да чагыла. Без татарлар.
илләргә таралган безнең татар милләте саклаганнар рус телен аңлап аның кыйммәтен күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз туган илем Татарстан горурлык белән әйтәм якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә Без булдырабыз бу эшләр яхшырсын өчен тормыш бердәмлектә безнең көч читтә калмаска тырыш күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз туган илем Татарстан горурлык белән әйтәм якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә Якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә Дуслар, каршы алыгыз, бездә кунакта яшь җырчы Анастасия Макарова. Сәлам, Анастасия. Салям, Ильгарай. Здравствуйте, дорогие зрители телеканала Майдан. Как дела у тебя? Хәлләр ничек? Все хорошо, как ваши? Замечательно. Анастасия, менә син сәхнәгә тәүге адымнарыңны кайчан ясый башладың һәм үзең белән якынрак таныштырып үтәл. Познакомь, пожалуйста, с собой. Мне 23 года. Творчеством я занимаюсь с самого детства, но именно профессиональную карьеру начала совсем недавно, и так получилось, что я начала ее именно с татарской эстрады. Вот мне интересно, я хотел всегда и задумывался, почему именно русскоязычная девушка начала заниматься именно вот татарской культурой, интересоваться, татарские песни начала петь. Почему? Что это такое? Это очень интересная и, можно сказать, банальная, такая неожиданная для меня история. Мой продюсер Рушан Рашидовна, она татарка, и у нее всегда была мечта, чтобы я спела на татарском языке. Просто мы не знали, что одна песня перерастет в один масштабный проект под именем Анастасии Макаровой именно на татарской эстраде. Хочу открыть секрет, я слушаю ваше творчество. Спасибо. И она мне очень нравится. Спасибо, мне очень приятно. Ты просто большая молодец, что именно с татарские песни начала петь, красиво их поешь, преподносишь. Это просто обалденно. Молодец. Спасибо. Ялгышмасам, син матурлык бәйгеләрендә җиңүләргә лаек булгансың. Бу хакта да безгә сөйләп ал әле. Для меня конкурс красоты был определенный опыт и новый этап в начинании моей карьеры. Именно на этом конкурсе я училась преподносить себя на сцене правильно контактировать
со зрителем, со слушателем. Менә бит, дуслар, менә бит. Татар телендә нинди сүзләр беләсең, Анастасия? Я понимаю, да, на татарском языке и знаю многие слова. Не знаю, какое их количество. Если со мной будут медленно разговаривать, в принципе, я могу понять человека. И сегодня я подготовила стихотворение на татарском языке для зрителей телеканала «Майдан». Классно. Послушаем. И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. Ай, Анастасия, әфәрин, молодец. Менә бит, дуслар, урыс кызы ничек татар телен өйрәнергә омтыла һәм урыс кызы татарча җырлый. Анастасиядан үрнәк алырга кирәк. Әфәрин, Анастасия. огромное. Инстаграмга бәйле булган сораулар да бирәбез. Сколько подписчиков у тебя в Инстаграме? Я не помню точную цифру подписчиков в Инстаграме, я знаю, что их 20 с чем-то тысяч, но точную цифру я назвать, к сожалению, не могу. Молодец. А общаешься ты с ними? Вот они тебе пишут, ты быстро отвечаешь или чуть-чуть интрига расследования? Я не могу сказать, что я общаюсь прям в директе на сообщения, но ежедневно я стараюсь быть в эфире, да, для того, чтобы зрители меня видели, чем я увлекаюсь, чем я занимаюсь, что еще в моей жизни есть интересного, кроме творчества. Молодец, большое спасибо, Анастасия. Спасибо вам. Что пришли Было к нам. очень приятно познакомиться. Взаимно. И со зрителями телеканала мне, конечно же, тоже было очень приятно пообщаться. Бизрак Анастасия, менә шулай итте, дуслар, бездә кунакта булды Анастасия Макарова. Ә хәзер клип. Saqına qaldım Jäge jil tozdırğan şaşına Hislerge bayırıp ölgirdim Bu yolu tügülme, şaşılma Canıma bağılıp, yanadan qabalıb Tapıldım degende yo'qoldim Yüreğe bayırıp, sağıştan bayıp Dünyanın şiddine yol aldım Dünyanın şiddine yol aldım Saqına endəşdim Sözlərdən ərnilgə bir tutam Aytilmi qalğanı məngələk Min seni hamanda yaratam Canıma bağılıb, yaladan qabanıb Tapıldım degende yo'qoldim Yüreğe bayırıp, sağıştan bayıp Dünyanın
Тыш сәяхәт итүче җырчы Лилия Гыймадинова Инстаграмда җәйнең эссе көннәрен яратам дип язган. Мин балачактан кояшны яратам, гомрем буе диңгез буенда яшәргә хыялландым. Елның һәрбер көнендә дә күктә кояш балкуын телим. Җылыны бик яратам, җаным гел кояшка тартыла ди җырчы. Лилия, бу очракта синнән кояштан саклану серләрен дә көтәбез, яме? Кояш астында озак йөрүнең зыяны турында беләсеңдер бит инде син. Безнең белән уртаклашырга онытма, Лилия. Син дигән бу уйлар җанны урап алган, хут ялкын хисләрдән урамнары тар. Төнге урам, мин кайтып барам, әй сиңа әйтәсез сүзләрем бар. Ә күктә йолдызлар нур сибеп балкый туган ай, минем кебек син дә мине яратасың шулай. Төнге урамны яктыртып шәһәрнең утлары балкый, күңел бик тик сине уйлый. Ай, сөюгә, сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын, күңел балкып торсын, бер шатлык ике булсын, бәхет уртак булсын. Төнге утлар якты, янар таңга чаклы, таңга чаклы, таңга чаклы. Утлар янар таңга чаклы, таңга чаклы. Мин белән бик тиздән сине җаным күрәм, аннан төнге шәһәрдә йөрербез. Икәү генә, тик икәү генә, төннең тылсымына күмелербез. Ә күктә йолдызлар нур сибеп балкый туган ай, минем кебек син дә мине яратасың шулай. Төнге урамны яктыртып шәһәрнең утлары балкый, күңел бик тик сине уйлый. Ай, сөюгә, сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын, күңел балкып торсын, бер шатлык ике булсын, бәхет уртак булсын. Төнге утлар якты, янар таңга чаклы, таңга чаклы, таңга чаклы. Утлар янар таңга чаклы, таңга чаклы. Сөюгә, сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын, күңел балкып торсын, бер шатлык ике булсын, бәхет уртак булсын. Төнге утлар якты, янар таңга чаклы, таңга чаклы. Айдар Акипов төркемендә берсеннән-берсе яшь шибәр кызлар һәм егетләр эшли. Без иҗади гаиләм белән эштә дә, ялда да бергә. Бер көнне Казан буйлап самокатларда йөрдек әле ди ул. Вакытыңны гел төркемең белән үткәрүнең бер хикмәте бардыр, ә? Әллә бер шибәркәгә күзең төште микән? Бу хакта безгә әйтми калмайдар. Айдар Акипов, Миләш. Тәлгәш кызыл миләшләргә кошлар назлап кына ырыла. Кошлар кебек мин дә сусадым бит, назланырга синең җылыңда. Кызыл миләш ачы була диләр, яшел сөю татлы буладыр. Кошларыма яшәү биргән сыман, өмет дәрмән истәп торадыр. Кызыл миләшләрнең кызыллыгы, кызыктырган ахры кошларым. Ятлар кочагында гомер кичә, үтибездер язмыш кушканы.
вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Кызыл миләш гүя утта яна Ирененә кошның кагылгач Яшәүнең яме сүнеп бара Назларыңнан синең аерылгач Кызыл миләшләрнең кызыллыгы Кызыктырган ахры кошларым Ятлар кочагында гомер кичә Үтибездер язмыш кушканым Миләш кызыллыгы вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Кызыллыгы Кызыктырган ахры кошларым Ятлар кочагында гомер кичә Үтибездер язмыш кушканым Миләш кызыллыгы вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Миләш кызыллыгы вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Тиң түгел Дуслар, сез бу айның кайнар унлыгы белән танышып үттегез. Кайсы җырчының нинди баскычка менүен бары тик сезнең лайклар гына хәл итә. Вакытыгызны кызганмыйча, иренмичә Мәйдан.тв сайтына кереп, лайк куеп чыгарга онытмагыз. Ә мин сезнең белән төгәл бер атнага саулашып торам. Иң изге теләкләр белән сезнең илгәрәй бергә булыйк, бердәм булыйк. Пока-пока.